күреш бара 130 килограмм өлчәүдә. Бер танылган көрәшчебез, Мамадыш районында көрәшче белән көрәшә, күтәреп алып башы белән кадады. Ул аны башы белән кадыйм димәде, но бераз ясады да башы белән кадады. Исикре бире кулларын күтәреп, без гомер көрәшкән вакытта көндәшебезнең өстенә төшсәк, киләдерик тә авыртмадымы, накырып күтәрәдерик булышадыр. Ә мин карап торам кадәр, ерткычланып барабыз. Гомер буе безнең көрәш дуслаштыра, татулаштыра иде. Без келәмдә теге бер-беребезне ничек изәрдәй булып көрәштек, ә келәм читендә дуслар. Бүген менә любой ценой нинди мөмкинлек бар җиңәргә. Көндәшең үлсә үлсен, бәлкем бу телевизорда безнең теге бойларны күрсәтүдер теге. Анда бит менә телевизорны кушсын, матчны кушты, анда сугышалар, кан, ни. Бәлкем шуннан да әзрәк үрнәк алалар. Шуны газман әйтәм, шунда утырган җирдә көрәштә. Син нигә әйтәсең әйтәм. Син минем алдам әйтәм, бөтенләй дәрәҗәңә. Ул может кабыргасын сындыргандыр, муенын сындыргандыр. Кил янына әйтәм, егетләрне имгәнмәсен. Наоборот, чыныктыру, беләштерү, көчәйтә торган.